Татарстан один из самых многоводных регионов нашей страны. Сегодня в республике наблюдается негативное состояние речных систем, малые реки деградируют и отмирают. Сулуклар янында түзелеш алып бару, жер асты суларын суырту, авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать предприятиеләре калдыкларын агызу, юллардан һәм кырлардан пычрак су төшү. Бүген елга күлләргә кеше нинди генә йогынты ясамый. Шуңа күрә бу теманың иминлек советы утырышында күтәрелүе дә юкка түгел. Ул хәзер илнең иминлеген саклау кебек үк мөһим. Цель одна – обеспечить качественную окружающую среду для благополучия наших жителей. Наш самый главный критерий оценки власти – это качество жизни, а качество жизни без экологии, особенно без воды, водные наши просторы, инфраструктура, которая обеспечивает обеззараживание и все остальное, связанное с водой, это в прямом смысле влияет на качество жизни наших граждан. Хәлнең катлаулануы республикада сулыкларның югалуында чагыла. Моны экология министры да раслый. По результатам инвентаризации озера Татарстана Республиканың фәннәр академиясендәге экология проблемаларын өйрәнү институты Татарстан күлләрен барлады. 50 елда бездә 3000 күл юкка чыккан. Алар хәзер Татарстан картасында юк. Ә без киләчәк буынга табигый байлыкларны калдырырга, аларны сакларга тиеш бит. Тагын бер проблема – шәһәр авылларны чиста су белән тәэмин итү. Әмма соңгы елларда Казан читендәге бистәләрдә яшәүчеләр республиканың көньяк-көнчыгышындагы районнары Тәтеш, Биектау, Лаеш халкы аның начар килүеннән һәм сыйфатыннан зарлана. Бүген президент әйткәнчә, әлеге мәсьәләне хәл итү өчен яңа программа кабул итәргә кирәк булачак. Самое главное, чтобы у нас во всех населенных пунктах в достаточном количестве была вода для полива, для хозяйственных нужд. И если мы будем использовать питьевую воду для наших хозяйственных нужд, конечно, и мы вряд ли сможем эту задачу везде решить. Поэтому будем делать программу. Елгаларда су сыйфаты чистарту корылмаларының төзеклегеннән дә тора. Аларны даими карап эшчәнлекләрен тәэмин итәргә кирәк. Бүген республикада 170 тән артык шундый корылма бар. Тик аларның һәр икенчесенә суны нормадан күбрәк эшкәртергә туры килә һәм еш кына куәтләре җитәрлек түгел. Утырышта Питрәч һәм Теләче районнарындагы чистарту корылмаларының торышы начар булуы турында әйтелде. Рөстәм Миннеханов тикшерү органнарына аларның хуҗаларының үз вазифаларын намуссыз башкаруына игътибар итәргә кирәк ди. Шәхси компанияләр чистарту корылмаларының эзлекле эшләвен тәэмин итә алмаган очракта дәүләт карамагына тапшыру зарур. Проект дөрес булмыйча, алар эшләми икән, ул чакта белгечләрне чакырырга. У нас есть структура, которая отвечает за инфраструктуру. У них есть специалисты. Объединить все эти комплексы, связанные с водоочисткой, там, где нет специалистов, чтобы мы централизованно эти вопросы брали. Соңгы 3 елда Татарстанда төзелгән һәм яңартылган чистарту корылмаларының саны 12-гә җитә. Хәзер начар эшләүче корылмаларны киләсе ел программасына кертергә кирәк диде белгечләр. Рөстәм Миннеханов алдагы 2 атнада хәлне уңайлату өчен төгәл тәкъдимнәр әзерләргә кушты. Иделне чистарту федераль проектын 2030 елга кадәр озайту һәм Чулманны чистарту программасын кабул итүдә планлаштырыла. Фәризә Мәҗитова, Рамил Галиуллин, Марат Хусейнов, Яңа гасыр каналы.